Тапшыруыгызның алдагы котлау сәламе кабат зур Ширкли авылына юллана. Бу юлы хөрмәтле милләттәшебез Бирюков Илдус Алиязгаровичка багышлана. Бүген 16 февраль көнне ул үзенең 50 яшьлек алтын юбилеен билгеләп үтә. Шул форсаттан аны безнең тапшыру аркылы яраткан тормыш иптәше Мәрьям, улы Рамис, кызлары Раилә, Динара, кияве Али котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Ышанычлы кыям, йөрәк ярым, яраткан тормыш иптәшем. 50 ел элек зур Ширкли авылында гаиләдә 5нче бала булып якты дөньяга аваз сала. Тере, җитез, тырыш авыл малае кечкенәдән үк бар эшне дә җиренә җиткереп эшләргә өйрәнә. Аның турында бар эштә кулында уйный дип әйтеп була. Төп кәсебе балта остасы. Матур тормышыбызны башлап җибәрүгә дә 24 ел тулган. Шул дәвердә никадәр олы бәхетләр, авырлыклар очратсак та, без бер генә дә кул төшермәдек. Киресенчә, кадерлем белән алга атлап, балаларыбыз өчен яшәргә тырыштык. Мәхәббәттә туган 3 татлы балабыз да инде әкрен генә олыгаеп киләләр. Өлкән кызыбыз Раиләбез Пенза шәһәрендә яши. Әйтергә кирәк, ул да әтисе сыман кыш фасылы бүләге. Тулырагы 3 февральдә аңа 21 яшь тулды. Улыбыз мәктәпне алтын медальгә тәмамлап, Тольятти шәһәренең институтында филология факультетына укырга керде. Кече кызыбыз Динарабыз 8нче сыйныфта укый. Кадерлем, рәхмәт сиңа, миңа хатын-кыз бәхете бүләк иткәнең өчен. Раббым, парлы канатларыбыз кайрылмасын. Бәхетле булып, бала-аныклар казанышларына сөенеп, озак яшигәле. Якыныбыз бүген туган көнен каршылады тулып шатлыкка. Күзләреннән күрәм, бик бәхетле бу тормышта гаиләсе барлыкка. Бер арымый тырыш хезмәт итте, төзүчелектә тапты кәсебен. Ашыкма син тормыш куар өчен, Аллаһ бирер безгә насыбын. Онытма син, иң мөһиме җирдә исән-имин гаиләң, балалар, хатының һәм сабыйларың сиңа бәхет теләп калалар. Әти, син гаиләбезнең ышанычлы терәге, ярдәмчел, һәр вакыт безнең өчен тырышып яшисең. Синең алда без түбән генә башыбызны иеп, барысы өчен дә рәхмәтләребезне әйтәбез. Сиңа иң матур теләкләр генә юллыйбыз. Ныклы сәламәтлек, җан тынычлыгы, күңел күтәренкелеге, сыйлы гомер, шиксез бәхет шатлыклар, имин тормыш, кайгы борчуларсыз таңнар, килер көннәрең куанычлы, туасы таңнарың өметле, гомерең озын булсын. Киләчәктә дә әни белән без балаларыгызның хөрмәтләрен күреп, мул тормышта, исәнлектә, саулыкта яшәргә язсын сезгә. Шатлык, куанычлар, сәламәтлек юлдаш булсын әти гомергә. Йортыбызны җылытучы учак, нур сибүче кояш син безгә. Әни белән тигез яшәгез сез. Ничек матур парлар йөргәндә, шулай матур каршы алыгыз сез, без сагынып кайтып кергәндә. Кадерле Илдус Алиязгарович, тормыш иптәшегез, балаларыгыз сезгә дип күргәм җыр яңгыратырга үтенделәр. Рәхәтләнеп сорауларын үтибез. Бәхетле булыгыз. Гомер бит ул ике килми, гомер бит ул бик кыска. Һәрбер көнгә сөенеп яшик, узмасын гомер бушка. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Кайгы хәсрәтләр күрмичә, беркемне дә рәнҗетмичә, яшик сөенеп кенә. Миңа Ходаемның язмышымның бүләге. Гомерлеккә сөйгән ярым, ышанычлы терәгем. Сулмасын сөюгәлебез, сагыш җилләре тимәсен, ятлар сүзе кермәсен. Сулмасын сөюгәлебез, сагыш җилләре yatlar söze kirmesin.
Motor üte parlaşıp usangına Sürelmisi yuyalıqını yaratıktır sangına Turmuş yollar qatlavlı Ağır şoklarını jingərge Birge bulayıq ömürge Turmuş yollar qatlavlı Ağır şoklarını